Кемдер тырышрак, кемгәдер 2-3 сәгать йоклау җитә, шулай бит. Ул көн-төн чабарга әзер. Аңа Алла Тәгалә күп итеп биргән энергиясе ташып тора аңа, көче, куәте күп аның. Кемдер ул кадәр чабарга булдыра алмый. Кемдер әзрәк, мәсәлән, кемдер бераз йокымсырабрак йөри. Кемдер бераз салмаграк, шулай бит инде. Шуңа күрә булган тәкъдиргә, булган язмышка риза булырга кирәк беренчедән. Аллаһның һәр биргән нигъмәтен бәяләргә кирәк. Һәм килгән уңыш, байлык әле бөтенсе дә хәерле дигән сүз түгел. Яки килгән борчу, хәсрәт, авырлык, авыру сырхау, алар хәерсез дигән сүз түгел. Киресенчә, алар да бик яхшы тәрбия. Шәхсебезне тәрбияләү өчен, нәфсебезне артык иркәләмәс өчен, чын кеше сыйфатларын саклар өчен кайгылар, хәсрәтләр нык ярдәм итә.